Дельфиннар гаҗәеп җан ияләре. Алар башка җәнлекләрдән акыллы, тыңлаучан булулары белән аерылып торалар. Алтын балык кызларының монда ни катнашы бар? Әллә Гөлия дельфиннар үрчетмәкчеме? Гомумән дельфиннар сәгатенә 50 км тизлек белән йөзәләр. О, Гөлия, бу синең машина тизлегенә тигезләшә инде. Юк, Илсия, бу тизлек белән мин кузгалып кына китәм әле. Соннар белән эшләргә яратасың инде син. Теге юлы бош хисапчымны ялга җибәреп башыма бәла алган идем бит. Хәзер хисап эшен ныклап өйрәнергә булдым. Мин аны белергә тиеш, курсларга язылып кайттым. Эшмәкәр хәзерге базар икътисады шартларында үз белемен һәр даим ныгытып торырга тиеш. Шул ук вакытта осталыгың, сәләтеңне дә бойтырга кирәк. Яңадан-яңа һөнәрләргә өйрәнсәң дә файдага гына булыр. Бездә укулар кичке якта оештырыла. Демәк, сез көндез эшләп, кич белән бездә белемегезне күтәрә аласыз. Курсларга мин бүгеннән үк языла аламмы? Әйе, группа төркем тупланды. Сез бүгеннән үк укый башлый аласыз. Уку планында бизнесны планлаштыру, бухучет, салымнарны күчерергә өйрәнә аласыз, айлык, еллык отчетлар белән танышырсыз, баланс зырда өйрәтербез. Настя, лицензияны алып кил әле. Сәүдә идарәсе, смета, кадрлар белән эш, кызык, имидж да бар. Бу да әйбәт, мин монда үзем өчен өйрәнердәй байтак әйберләр күрәм. Без менә шундый матур картиналарда язарга өйрәтәбез, флористика дип атала инде. Исәнмесез, ой, Лилия, кирегез әйдә. Менә сезгә картина бүләк итәм сезгә. Рәхмәт, бик зур. Гөлия, менә Лилия Сибаева бездә укыган иде. Аның белән таныштырыйм әле үзегезне. Хәзер аның үз эше бар. Минем үземнең иза студиям бар, без анда балаларны рәсем ясарга өйрәтәбез. Лилия, синең картинаң миңа шундый шады. Хәзер мин аңладым, ни өчен син иза студия ачкансың. Әйе, мин рәсем ясарга бик яратам. Менә бу картинада да минем дизайнерлык эше керелгән. Төрле техникаларда эшләргә яратам. Гуаш, пастель һәм майлы краскалар белән эшлим. Мин дә курсларга язылдым бит әле. Менә ничек уйлыйсың, мондагы уку ярдәм итәме? Әйе, ярдәм итте. Бухгалтерский курсында укыдым. Хисапны хәзер үзем алып барам. Килеп кит әле, бизнесың белән якынрак танышырсың. Рәсем ясыйсың килсә, үзем дә өйрәтербез. Минем хәзер Лилия дәресем башлана. Иде шалтыратышырбыз. Яхшы? Второй и четвертый источники финансирования. Эшмәкәрләр өчен әлеге финанслау чыганакларының 2 һәм 4 пунктлары ышанычлы булыр. Үз акчаң һәм төрле грант, субсидияләр кулай. Ә менә 1 һәм 3 юлдагылары белән бик сак эш итәргә кирәк. Ни өчен шик астына куела? Чөнки кредит һәм инвесторлар биргән акчаны кире түләргә тиеш буласыз. Һәм әлбәттә процентларын да кайтарырга кирәк. Предприятиесында, бухгалтерия конфигурациясында эшли башлаганда любой предприятияны регистрировать итәргә кирәк. Шуның өчен меню предприятия, организация дигән пунктны выбирать итәбез. Ачылган формада сез ИНН, КПП, ОГРН, ОКАТа номерларын вводить итәргә була. Предпринимателей 3 специальных налоговых режима. Шәхси эшмәкәрләр өчен 3 махсус һәм 1 гомуми салым түләү тәртибе кертелгән. Без хәзер аларның һәрберсенә аерым тукталырбыз. Белем, тәҗрибә сиңа һичшиксез керем китерәчәк. Бу уңышка ирешүнең иң ышанычлы юлыдыр. Шуңа да һәр даим яңалыкка омтылырга, үз өстендә эшләргә кирәк. Син кичә кайда йөрдең ул? Күпме шалтыраттың? Телефоныңны алмадың. Урамда салкын бит, Гөлия. Көне буе кибеттә йөрдем. Кулга перчатка селәдем. Бүген сатуда перчаткаларның нинди төрләре генә юк. Бәйләнгәне дә, төрле тукымадан, күннән тегелгәне дә күп. Күп төрлегә күз кызыга, сайлап алуы да җиңелләрдән түгел. Хәзер перчаткаларның ясалма күннән дә бик моторлары бар. Шул кадәр шәп, хәтта тегелеше, җые, йомшаклыгы исе белән дә шыныннан аерып алмаслык була.
Әмма салкын көннең ясалма күн ката һәм шатнап ярылып бетәчәк. Шын күннең ясалмасына ничек аерырга соң? Шын күн кулда тутып торсаң, бик тиз җылына һәм бераз вакыт шул җылыны саклап тора. Ясалма күн үзенә җылыны алмау белән аерыла. Яхшы сыйфатлы перчатканың эшлеге булырга тиеш. Югыйсә ул бераз гына дымнан да куырылып китәчәк һәм рәвешен югалтачак. Ефәк, йон, ясалма яки шын мехтан тегелә ул эшлекләр. Кайсысы кулыгызга уңайлы кебек тоела, шунысын сайлап алыгыз. Перчатканы салганда эшлек тә килеп чыкмаска тиеш. Илсия, кара әле, мин үземә нинди матур перчатка алдым әле. Җиләрен тикшереп карап алдыңмы соң? Атламнары сикертелеп тегелгән булса, 2-3 көннән сүтелә дә китә. Кырыйлары тегелмичә ябыштырып кына куелган булса да, узакка чыдамаячак. Карадым шикелле инде, ныклы булырга тиеш. Матур булган. Исәнмесезме, кызым? Кызың да кайтып җитте. Кызым, перчаткаңны анда куйма. Олар бит юыш. Ничек кенә юышланмасыннар, оларны кызым батареяга куеп киптерергә ярамый. Менә кичәдә батареяга куйган идем. Катып кипкәннәр, нишләтергә дә белмим хәзер. Гөлназ, киндер яки җитен майын бармы? Бар. Булса, менә без аны хәзер сөртеп куйыйк, әйме? Менә шуны яхшылап ышкып сөртеп куйганнан соң, иртәнгә бер нәрсәсе дә калмый йомшак була. Әйдә сөртәбез. Не, җитен мая. Әйе, менә шуны аз гына салып, Мәликә бирәле перчаткаларыңны. Димәк, батареяга куярга ярамый. Кара Илсия, чыннан да йомшара бит, йомшарганы гел кулга сизелә. Уңайлы урынга гына яхшылап элеп куябыз, иртән менә үзеңдә шок катырсаң, йомшак була. Киптергәннән соң кой бер җирләрендә төсе югалса, аны күпертелгән йомырка агы белән ышкысаң бетә дип ишеткәнем бар, Илсия. Кой бер җирләрендә ак җирләре бар бугай, әйме? Сөртеп карыйк микән? Әйдә, шулай итеп карыйк. Сөрткәлим мин, агарып киткән җире булса. Сөртеп карыйк. Мотор булып, ялтырап, кара булып калдымы? Агарган урыны бетте. Менә Илсия, син безне коткардың бит әле бүген. Мин моны ташларга җыенган идем, ул бит катып киткәч багага кигертеп тә булмый. Җыллыкны да сакламый ул. Рәхмәт сиңа, Илсия. Яңадан инде без коткан перчаткаларны ничек коткарырга икән белербез. Балалар бәйрәменнән дә күңелле бәйрәм юктыр ул. Нәниләрнең шат авазлары, шыркылдап көлүләре һәр кемне бала чагына алып кайта. Алар сине үзеннән-үзе матур бер әкият өенә алып кирип китәләр. Замана алга барган саен, балаларның туган көннәрен без инде гади генә итеп түгел, клоуннар, әкият геройлары белән уздырырга тырышабыз. Сәхнәләштерелгән тамаша да читтә калмый. Чөнки һәр әтияне якты хатирәләрне баласының күңеленә уеп калдырырга тели. Корпоратив кичәләр, туйлар, туган көннәрне тагын да күңелле бер бизгегә әйләндерүче Праздник на носу студиясе шәһәребездә инде 6 елга якын эшли. Алар уздырган кичәләр кеше күңелендә тагын бик күп елларга җитәрлек шәп кәеф калдыра. Күрегез әле, нәниләрнең йөзенә карандаш һәм краскалар белән чәчәкләр, күбәләкләр, җәнлекләр ясыйлар. Бу аларны сихер, әкият иленә алып кирип китә. Аквагрим моннан 50 ел элек барлыкка килгән. Шулай да соңгы елларда гына популярлашып китә һәм балалар күңеленә онытылмаслык бәйрәм рухы өсти. Безнең агентство Праздник на носу балаларга менә шулай бәйрәм ясыйлар. Безнең клоуннар шулай уйныйлар белән. Әниятиләргә, бабайларга, әбиләргә ошый балалар да рәхәтләнеп уйныйлар. Алар менә шулай уйнаганда мин дә менә утырып битләренә җәнлекләр, күбәләкләр ясыйм. Аннары чәчәкләр ясыйм. Клоун белән җырлыйлар, бийләр, уйныйлар. Балаларга, зурларга бәйрәм оештыру бик рәхәт. Раз, два, три, четыре, пять. С днем рождения! С днем рождения! С днем рождения! Давай, загадай желание. Загадала? Да. Давай. Раз, два, три. Дуй сильнее. Отлично, похлопали. Монда Анапудан килгән 5 дельфин һәм 1 диңгез арысланы яши.
Безгә бүгенге кызыклы чараны әни Дельфин Инга белән аның кызы Инди күрсәттеләр. Тренер әйтүенчә, аларның һәрберсенең үз холык-фигыле. Они очень игривые по характеру. Дельфиннар киң күңелле. Характер буенча алар шук шаян. Ингда мәсәлән, әни инстинкты өстенлек итә, баласын гел кайгыртып тора. Бердән дә рәнҗеттерми аны. Кызы Инди уйнарга ярата, бик кызыксынучан. Ә булары Соня һәм Савели. Аларның тренеры башка. Шуңа күрә алар читтән тыныч кына безне күзәтеп торалар. Алар нәрсә ашыйлар, нәрсә белән тукланалар? Они кушают всю морскую рыбу. Барлык диңгез балыгында ашыйлар, бигрәк тә майлысын яраталар. Бер дельфинга көнгә 16 килограмм балык кирәк. Режимнары нинди аларның? Режим дня? Ну, как в принципе, он очень похож на человеческий, трехразовый. Кешенекеннән аерылмый. Көнгә 3 мәртәбә ашау һәм сәгать ярымлык тренировкалар үткәрелә. Артыгын ярамай бирергә. Дельфиннар су өстендә йоклыйлар. Аларга һава кирәк. У них два активных полушария мозга. Когда одно отдыхает, спит, другой отвечает за дыхание. То есть он просто на поверхности лежит и дышит спокойненько. Вот наша маленькая проказница наша. Понравились, да? Вот, пожалуйста. Дельфиннарның гомер озынлыгы күпме һәм аларны ничек өйрәтергә, ничек кулга ияләштерергә? Когда долго этим занимаешься? Катлаулырак процесс. Шулай да даими эшләгәндә бары да гадиләшә. Дөрес эш-хәрәкәт, тәртип өчен аларга бик тәмле балык эләгә. Каталансалары балык сорты үзгәрә. Шуңа да дельфиннар тәмлесен алу өчен тырышалар. Алар бик матур сөйләшүгә охшаган, тавыш чыгарырга сәләтле. Үзләре кешене ишетмиләр. Безгә монда ультратавыш чыгаручы махсус сыбызга ярдәмгә килә. Бридж сигнал. Ягъни сигнал бирелсә, бу балык эләгә дөрес дигән сүз. Да на счастье. Говорят, когда кого дельфины обрызгали, будут счастливы. Siz bizga bitta motor ko'rinish taqdim etdingiz. Eskitkish motor. Ularni o'ratuv albatta yengillardan tugildir. Dengiz arislarining ismi nechik? Морскую львицу зовут Дарья. Ей примерно 12 лет. Исеме Дарья, якынча 12 яшь. Үзенең моторы чыгышларын тамашачыларга бик теләп тәкъдим итә. Үзе зур, ире хайван. Татарстанга әле күптән түгел генә килде. Күнегүләргә авыр өйрәнәме? Аның өчен күпмедер билгеле бер вакыт кирәктер бит. Любого морского млекопитающего нужно обучать. Кайсы гына су җәнлеген алсаң да, аларны гомер буе өйрәтергә кирәк. Диңгез арысланына күңелле булсын өчен программа һәр вакыт үзгәреп, яңарып тора. Безгә аны сыйпап карарга ярамыймы? Ни өчендер безне аның янына якын китермәдегез? Это довольно агрессивные животные по своей. Ул бик тиз кызып китүчән һәм куркыныч. Шуңа күрә Дарья тренерлар белән генә аралаша. Нәрсә белән туклана, аны ашату өчен күпме күләмдә ризык кирәк? Питается любой морской рыбой. Телесән инде диңгез балыгы һәм кальмарлар белән туклана. Сирәк кенә очракта диңгез кошлары да эләгә. Көнгә уртача 15 килограмм балык ашый. Дельфиннарның тире төзелеше суның каршылыгын киметергә көйләнгән. Алар кешегә тиз ияләшә, аны суга батудан коткара, бергә уйнарга яраталар. Дельфиннарны су өстенә сикереп чыгарга ташланган әйберне алып килеп бирергә өйрәтүе җиңелрәк икән. Галимнәр аларның маймыл һәм этләрдән акыллырак булуын ачыклаган. Дельфиннар белән аралашканнан соң авырлыклар онытыла, кәеф күтәрелә. Без моны үзебездә дә тойдык.
безгә бик тә ошады. Ул безне дә яратты.